Bakı Urmançı uramındağı 29-cı yurtta gadetten tış xal. Kümüşke kuu sebeple, fatirda şortlau bulam. 4 maşina katlaşındağı avariyam, yul xalaketleri neşkeliklerim. 1-ci sentyabrge kadar sonaulu künler kalıp baram. Tüven kamıda mektepke hazırlanırge yerdem id, xeyriye akciyası başlandı. NTR kanalında yoğalıklar programısı studiyada Rüstem Asadullin, xeyri kiş. Tüben kamıda küp katlı turakta şortlau bulam. Hatta terezeler çıkıp uşam. İki kişi ziyan kürem. Gadetten tış xal Bakı Urmançı uramındağı 29-cı yurt fatırlarının birisinde tirkele. Xalaket oranına oşığış yerdem kürsatu hizmetleri kilip jitem. Biri de nerse bula, bizden haberşimiz şunu oşıqlap qaytdı. Kutkaruşlar, tobiplar, polisiya xizmetkarları halakat urunda borliq oşğış yerdem xizmetkarları işli Bakı Urmançı uramındağı 29-cı yurt fotirlarının birisinde şortlau bula. Әлеге qorqınış körinişni uzıp boruşlar videoga tüşire. Kişli şortlau neticesinde 8-ci qatta urnaşkan fotir balkon terezeleri şelperemekili. Onun vatılgan piyala kisekleri yurt podyest tiresinde tırgan 4 moşinağa şoktay ziyan kitire. Şularının birisi Vitali Nikolaev, onun Lada Kalinasının ortkı tereze piyalası kuyulup tüşken tübesi de biraz izilgen. İrot aytuınca şortlau kişke 9-lar tiresinde bula xoliq ni bulğanın onlamı kola. Mine bir müzikini kurdum men, minnan neyden trikodan iyi, teni şereyi. O tege pajarnilarga nersedir ya bizni itip pajarnilar nersedir yazdılar indi. Yanları nige skori maşinasına kirip oturdu. Küresin ul fatir hujası bula irat hem onun hotını hastahanege uzatıla olarının 25% teneri pişe. Şortlau ne işin bula hazır gadetten tış halinin neşkeliklerin yangın kuzetçiligi bulgu hizmetkarları oşıqlay. Yangının sebebi kümüşkü kuğudan çıkan parlarının yanıp kitibi. Yangın vaqtında fatirinin terezeleri batılgan, işige jimirilgen, fatir hujası әлеген күнде больницада. Самогон аппараты шортлаган вакытта фатирда уллардан кала 2 бала да була, 3-чесе урамда йөри. Бәхеткә берсе дә зыян күрми. Күршеләр белдергәнче, әтиәниләре табиблар күзәтү астында булганда, сабыйларны гаилә туганнары караячак. Хәзер алар Минкә авылында. Альбин Вәлиева, Булат Әбделманов, НТРН кара. Тынышлык проспектында 4 машина катнашында юл халакаты була. Светофор алдында Toyota Land Cruiser автомобиле зур тизлектә Lada Granta-га килеп бәрелә. Анысы тагын 2 тимер ат үстенә менә. Транспорт халакаты нәтиҗәсендә авария сәбәпчесе җәяүлеләр юлына чыгып уша. Хәзерге вакытта әлеге факт буенча тикшерү бара. Сәфәрләре уңышсыз тәмамланган шоферлар ЮХИД хезмәткәрләренә күрсәтмәләр бирә. Халык телендә иске кәме булып танылган яр буе яшел элпә белән капланган нәрсә бу? Түбән камлыларны әнә шул сорау борчый. Күпшелек зарлары буенча бүген экологлар урынга чыгып, үз тикшерүләрен үткәрде. Ачыкланганча, бу табигый күренеш. Агым булмаган җирдә су үсентеләре үскән. Белгечләр шулай ук суның да пробасын алалар. Борчыларга сәбәп юк, диделәр безгә. Шинчылар проспектындагы юлда эшләр тәмамланып килә. Заманча, уңай һәм узак көтеп алынган участок һава шартлары уңай торса, сентябрьнең 1-нче яртысында рәсми рәвештә ачылачак. Яңартылган юл машина йөртүчеләрне генә түгел, җәяүлеләрне дә, велосипедчыларны да сөендерәчәк. Капиталь ремонт куркынычсыз һәм сыйфатлы автомобиль юллары ил күләм проекты кысаларында бара. Bu maksatlarga 356 milyon sum okşa bölünüp berilgen. Proyekt kısalarında 3 metr kenglikte trotuarlar jayu, yoktırtu bağanaları urnaştıru, tuktalışlarda yana pavilyonlar kuyu, hem maşina parkovkası yosov koralgan. Sizning de süyler yanlıklarınız, ortaklaşır haberleriniz bulsa, şaltıratınız, yazınız, kiliniz, fotolarını WhatsApp'a da jibere alasız. Onun numarı 8917-93-73-077. Şaltıratular tevlik eylenesi kabul itile. Tüben Kamada mektepke hazırlanırge yerdem it xeyriye akciyası başlandı. Onun maksatı oskırımlı küp balalı gailelerge buluşu. Hazır 1-ci sentyabrge sonaulu künler kola.
Her ota onanın balasın bilim gününe kişiden kim itmişe ezirlisi kile. Bu tilek bigrek de sobiların birinci sınıfka uzatuşlarga xos. Nesse sotup olsan da sifatlı hem matur bulsun degen talep koyula. Bu yıl balanı mektepke ezirlik kub mügetişe, bazarı beyelerin Gülyen Yigmatullina bilişti. Мәктәп формасы, аяк киемнәре, спорт костюмнары базарда ярминкәләр инде эшли башлаган. Хәер кешеләр бик күп түгел. Шулай да узак вакыттан соң ниһаят ачылган сәүдә рәтләре кабат ябылмасын дип, баласын киендирип калырга ашыгучылар да юк түгел. Булды, киендирдек баланы, ие, формаларын алдык, швейный фабрикадан алабыз, без 37-й школга. Шуна бит нәрсә без әзер уже, ие. Аллаһка шөкер. Барыбыз да инде көтәбез. Чөнки быел бит инде ел шундыйрак булды. Дистанцион вакытта быел һәр барча безне дә, ата-аналарны да, балаларны да бу борчый. Ничек булыр икән ул? Без ничек укырбыз? Без ышанабыз, инанабыз. Без 1 сентябрьдә партарларына кирәбез иншаллаһ, Аллаһ теләсә. Һәм барыбыз да укучылар, һәм мәктәп балалар, һәм ата-аналар бергә, берлектә булып эшләрбез. Ата-аналар әйтүенчә, баланы мәктәпкә әзерләү өчен якынча 15-20 мең сум кирәк. Бу бигрәк тә сабыйларын 1 сыйныфка озатучыларга кагыла. Гадәттә 2-3 блузка водолазкаларга киңәш ителә. Малайларга шалварны алмашка 2-ни алырга кушалар. Мәктәп бакчаларына килгәндә алар белән базар тулган бәяләре 600 сумнан 3000гә кадәр. Укучылар сайлаганда күбрәк рәсемнәргә игътибар итәләр, мультфильм геройларына. Дәфтәр, альбом сайлаганда да игътибарны әлеге дә баягы рәсем җәлеп итә. Уку кирәк яраклары исемлеге кичкенә түгел, пенал, көндәлек, ручка, карандашлар. Берничә балалы гаиләгә акча тагын да күбрәк кирәк. Хөрмәтле шәһәрдәшләребезне шушы акциягә кушылырга чакырабыз, чөнки мохтаҗ гаиләләр безнең шәһәрдә бик күп. Үзенең баласын 1 сентябрьга җыя алмаган гаиләләр бар алар шәһәрдә, кемнеңдер мөмкинлеге юк баласын мәктәпкә җыярга. Шушы акциягә кушылсагыз, без бик рәхмәтле булабыз. Оз кырымлы тулы булмаган мохтаҗ гаиләләргә ярдәм изеннән Веста үзәге елдагыча хәйрия акциясы башлап җибәрә. Быел 70 баланы 1 сыйныфка әзерләү бурычы тора. Шуларның 13-е физик мөмкинлекләре чикләнгән балалар. Мәктәп кирәк яракларын Тукай урамындагы 18-нче йорт адресы буенча алып килә аласыз. Гөлия Нигматуллина, Евгений Лозаев, НТР яңалыклары. Түбән Камада 2 заманча балалар бакчасы ачылачак. Мәктәпкәчә белем бирү учреждениеләре 29-нчы һәм 35-нче А микрорайоннарында урнашкан. Һәр берсе 260 сабыйга исәпләнгән. Шуларның 120 урыннары 3 яшкә кадәрге балалар өчен каралган. Ясли төркемнәре дә бар. Яңа биналар демография милли проекты кысаларында төзелгән. Калейдоскоп һәм күбәләк дип исемләнгән балалар бакчалары 1 сентябрь көнне үз ишекләрен ачыр дип көтелә. Яшлек урамындагы 9, 9А, 9Б һәм 9В йортлары ишек аллары танымаслык итеп үзгәрәчәк. Бире дә капиталь ремонт эшләре гөрли. Төзекләндерү Татарстан президенты Рүстәм Миниханов тәкъдиме белән башланып киткән безнең ишек алды программасы кысаларында башкарыла. Яшлек урамындагы йорт ишек аллары күзгә күренеп үзгәрә. Хәзер эшчеләр юлларны тәртипкә китерәләр, заманча технология буенча бордюрлар төзиләр, аннан соң асфальт җәю һәм машиналар өчен яңа парковка урыннары ясау кебек эшләр генә калачак. Хәзерге вакытта киңәйтәбез юлларны. Бордюрлар устанавливают те обезинды. Аннары яңа пешеходкалар, яңа үч стоянка автомобильных. Сигез тугыз машинага, как говорится, расширение было в каждом дворе. Узган ел яшлек урамындагы 9, 9А, 9Б һәм 9В йортларында яшәүчеләр үзара җыелышып, киләчәктә ишек алларын ничек күрергә теләүләре хакында сөйләшсәләр, быел инде аларның хыяллары тормышка ашырыла башлады. Төзекләндерү Татарстан Президенты тарафыннан оештырылган безнең ишек алды программасы кысаларында башкарыла. Быел Түбән Камда 67 ишек алды тәртипкә китереләчәк, башкарылачак эшләргә юлларны, тротуарларны ремонтлау, ут баганаларын яңарту, балалар өчен уен мәйданчыклары булдыру керә. Яшлек урамындагы объектларны якын арада файдалануга тапшырырга ниятлиләр. Альбина Вәлиева, Алия Газалиева, Булат Әбделманов, НТР яңалыклары. Яңалык ушады, яисә күрми калдыгызмы? Борчылмагыз. Безнең тапшыру иртәнге сәгать 6-да кабатланып күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте шелтәрендәге Туған як төркемендә дә урнаштырылып бара. Ә бүгенге менә шулар. Мин Рөстәм Асадуллин сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр саубуллашам. Исән, имен булыгыз.
19 августа Түбәнкамда болытлы күн, яңгыр яу көтелә, күндіз 15, түнде 9 градус жылы болашақ. Синоптиклар фаразлауынша алдағы күндерде тұтырқлы ауа торышы сақталмақ, температура 19 градустан жоғарырақ көтерілмейшек.